Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иңелек бүгенге тапшыруның төп темалары хакында. ОСАГО полисларын рәсмиләштерүгә бланклар булмау аркасында шәһәрдәшләр машиналарын иминиятләштерә алмый. Бу очракта нәрсә эшләргә Гүзәл Шихапова ачыклады. Кичә кич белән юл һәлакәте нәтиҗәсендә 17 яшьлек кызның гомере өзелде. Яһуди инспекторлары аварияның шаһитларын эзли. Шулык юл мәчете һәм мәхәллә мәчете дә булачак. Орловка биҗрасы янында заманча хай-тек стилендә мәчет төзеләчәк. Аның эскиз проекты әзер. Әмма Мәләкәс аръягында Керәшен чиркәвенә беренче ташны салдылар. Чиркәү булыр дип өметләнәбез, өмет итәбез. Республика ОСАГО полисларын сатучылар арасында лидерлар рәтендә булса да, Чаллыда иминият полисын алу зур проблема. Соңгы атнада зарланучы кулланучылар саны тагы да арта. Иминиятләштерүче оешмаларның күбесендә махсус бланклар юк. Ни өчен ярты миллион халык яшәгән шәһәрдә автомобильне иминиятләштерү зур бәләгә әйләнде. Полис ала алмаган очракта нәрсә эшләргә, хәбәрчебез ачыклады. Дамир Габитов 2 атналык сатып алган машинасын исәпкә куя алмыйча йөри. ЮХИДИ идарәсенә бару өчен документлар пакетында ОСАГО полисыда булырга тиеш. Әмма шәһәрдәге барлык оешмаларда бланклар юк дип җавап бирә. Бланка юк дип әйтәләр. 2 атналык машина сатып алдым. Шәһәрнең ире иминиятләштерү оешмаларының берсендә ОСАГО полисын рәсмиләштерү өчен көн саен 20 талон гына бирәләр. Шуңа күрә кайберәүләр машиналарын башка шәһәрләрдә иминиятләштерә башлаган. Ну здесь непонятно как-то. Монда ситуация аңлашылмый. Хәзер башка автосалонга барып кайрыйбыз. Навязывание услуг. Өстәп башка хезмәтләр дә алырга кушалар. Машина иминиятләштерергә киләсең, башкасы кирәкме дисең файдасыз. Ну я здесь больше месяца, наверное, искал. Мин Чаллыда бер ай иминиятләштерү артыннан йөрдем, аннары Казанга шалтыраттым. Анда сорауны шул ук көнне хәл иттеләр. Миңа Казанга да барырга туры килмәде. Акчаны да карта аша күчердем, полисны курьер китереп бирде. ОСАГО полисларын рәсмиләштерү Чаллыда дөрестән дә зур проблема дип белдерделәр Милли банк вәкилләре. Шәһәрдә 31 иминиятләштерүче оешманың бары тик 7-се генә ОСАГО полисларын бирә. Иминиятләштерүче агентлар ОСАГО белән шөгыльләнү керемле түгел ди. Соңгы вакытта ясалма авариялар оештырып иминият акчасын алу очраклары ешайган. Шәһәргә ай саен 5000 бланк бирелә. Әмма аларны иминиятләштерүче оешмалар арасында дөрес бүлмиләр дип белгечләр. Кайберәүләр ОСАГО полисларын гына рәсмиләштереп калмыйча, өстәмә хезмәтләр дә сатып җибәрә. Шуңа күрә бүген ОСАГО бланклары аларда бар, әмма клиентлар гына аз. Значит, есть инструмент через президиум МРСА внести территорию набережной как проблемный регион и заставить здесь продавать компании всем поровну. То есть, грубо говоря, поделить эти 170 тысяч договоров годовых всем поровну. Вот тогда будет эффект. Но, опять же, еще раз говорю, в любом случае страховщик должен будет изыскивать средства для того, чтобы покрыть убытки по набережным Челнам. Зарланучылар саны арткан, полислар сату кимәгән. Ярты ел эчендә шәһәр прокуратурасында 17 гариза кабул ителгән инде. Алар буенча карар чыгарылган. Хәлле хокук сакчылары да контрольдә тота. Вслед за снижением количества заключенных договоров ОСАГО. Чаллыда ОСАГО буенча килешүләр саны кимеде, әмма кулланучылар тарафыннан зарланучылар саны артты. ОСАГО буенча зарланулар барлык мөрәҗәгатьләрнең 70%-ын тәшкил итә. Республика тарихында беренче тапкыр Чаллыда ялган полислар ясаучыларга карата җинаять эше кузгатылган. Белгечләр шәһәрдәшләргә моның өчен җитди җавап тотарга туры киләчәген искәртә. ОСАГО полисын алу турында искесенең срогы чыгарга бер ай кала уйлана башларга кирәк диялар. ЮХИДИ идарәсендә дә әлеге проблема хакында беләләр, әмма бланклар булмау машина йөртүчене административ җаваплылыктан азат итми. ОСАГО полисыннан башка машина белән идарә иткән өчен бүгенге көнгә штраф 800 сум каралган. Шуңа күрә инспекторлар ОСАГО полислары булмаган килешүләр артына утырмаска киңәш итә. Машина йөртүчегә штраф түләргә туры киләчәк. Ә инде аварияга тарган очракта зыянны беркем дә капламаячак. Янә шунысы бар. 1 июльдән Чаллыда Росгострах оешмасының кайбер офислары ябылды. Бу хезмәткәрләр җитмәү белән бәйле дип аңлаттылар. Димәк, шәһәрдә ОСАГО рәсмиләштерүче офислар саны кимеде дигән сүз. Белгечләр ОСАГО рәсмиләштергәндә проблемалар турында Милли банкның кайнар элемтә телефонына хәбәр итәргә киңәш итә. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Валентин Красильников, яңалыклар. Шәһәрдә төнлә юл һәлакәте нәтиҗәсендә 17 яшьлек кызның гомере өзелде. 18 яшьлек егет ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә. Кичә кичке 10 тулып кеткәч, Яһудиның кизү бүлегенә авария хакында хәбәр кабул ителә. Җиңүнең 40 еллыгы урамында 45 А йорты каршында ДНХ автомобиле агачка килеп бәрелә. Машина йөртүче фаҗига урыныннан качып китә. Инспекторлар әйтүенчә, руль артында машина хуҗасы үзе булмаган. Пассажирларның машина йөртүче белән нинди мөнәсәбәттә булуы ачыклана. Инспекторлар аварияның
шаһитларын эзли. Мәгълүматкә ия булучыларның 37 95 73 телефоны буенча шалтыратулары сорала. Молодой человек говорит о том, что извлекали его из машины какие-то гражданские люди. Зыян күргән егет артка урындыкта утырган аңа машинадан чыгарга урамдагы чит кешеләр ярдәм иткән. Димәк, шаһитлар булган. Юхиде экипажы килгәндә салонда 2 кеше генә була. Безгә мәгълүмат бик мөһим, бәлки машинада күбрәк кеше булгандыр. Мы предполагаем, что Чаллыда торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычлылар белән көрәшүнең яңа ысулын уйлап тапканнар. Аларны кредит тарихы буенча милли бюро базасына кертәчәкләр. Бүген бу хакта мэриядә узган матбугат конференциясендә хәбәр иттеләр. Шәһәр исәпләү үзәгенең хокук белгече хәбәр итүенчә, кара исемлеккә керүчеләр бер кайчан да кредит ала алмаячак. Хәтта телефон кебек кыйммәт булмаган әйберләр өчен дә. Исегезгә төшерәм, бүгенгә Чаллыда 50 мең кешенең торак коммуналь хезмәтләр өчен бурычы бар. Әҗәт 900 миллион сумны якынлаша. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, торак коммуналь хезмәтләр өчен түләмәүчеләр арасында матди хәле яхшы булган кешеләр дә шактый. Шәһәрдә кара исемлекне әзерләү эше башланды инде. Первым такой договор решено будет... Беренче булып бюро белән мондый килешүне энергетиклар төзиячәк. Алга таба инде шәһәрнең идарә компаниялары әҗәтлеләрнең исемлеген кредит тарихы бюросына кертә башлаячак. КАМАЗ салымнарны күбрәк түли башлады. Бу хакта автогигантның матбугат хезмәте хәбәр итә. Әлеге уңай күренеш КАМАЗда эш күрсәткечләре арту белән бәйле. Беренче ярты еллык нәтиҗәләр буенча предприятие Татарстан бюджетына 845 миллион сумга якын акча түләгән. Ә инде шәһәр казнасына кергән акча 267 миллион сумны тәшкил итә. КАМАЗ Чаллы тормышында зур урын тотучы предприятие булып кала бирә. Предприятиедә эш күрсәткечләре шәһәр тормышына турыдан-туры тәэсир итә. Чаллы урамнарында 12 урынлы пилотсыз йөрүче автобуслар пәйда булырга мөмкин. Бүген КАМАЗ Мәскәүдә халыкара автосалон кысаларында уникаль транспорт системасын тәкъдим итте. Проект «Шаттл» дип атала. Аны НАМИ һәм КАМАЗ белгечләре әзерли. Яндекс компаниясе исә инфраструктура өчен җавап бирә. Пилотсыз автобусның эше реаль вакыт режимында көйләнә. Пассажир система белән телефондагы махсус кушымта ярдәмендә аралаша. Инде 2018 елда пилотсыз автобусларны күргәзмә залларында, музейларда һәм аэропортларда сынап карарга җыйналар. Бәлә һәркемнең ишеген кагарга мөмкин. Шуңа күрә спидтан саклану өчен профилактика чаралары мөһим. Студентлар өчен белем бирү форумы әлеге юнәлештә оештырылды да инде. Анда белем бирү тренингларыннан тыш яшьләргә бушлай рәвештә сәламәтлекләрен тикшереп карау мөмкинлеге дә тудырылды. 2 көн эчендә 500дән артык студент ВИЧ-инфекцияга аноним экспресс-тест узды һәм спидны кисәтү турында лекция күрсәтелде. Тулырак алдагы сюжетыбызда. СПИД – это синдром приобретенного иммунодефицита человека. Республика профилактика бүлеге белгечләре яшьләргә ВИЧ инфекциясы турында сөйләп кенә калмады. Профилактика чаралары турында да искәрттеләр. Кроме информирования, Яшьләргә мәгълүмат бирү белән бергә без халык өчен ВИЧ инфекцияга аноним тикшерү мөмкинлеге дә тудырдык. Экспресс-тест берничә минут вакытны ала, аның нәтиҗәсен шунда ук әйтәләр. Барысы да аноним, өстәвенә түләүсез. Эти тесты имеют... Тестның төгәллеге 99% белән билгеләнә, ә инде 100% дөреслекне бары тик иммун фермент анализы гына гарантиялый ала. Яшьләр акыллы хәзер, алар саклана белә, киләчәк алар кулында. Экспресс-тест бирүчеләр моны үз сәламәтлекләре турында кайгырту дип кабул итә. Форумда катнашучылар фикеренчә, бу һәрвакыт актуаль. Сейчас молодежь, она, знаете, такая неорганизованная, им ничего не надо, разнообразные половые связи не предохраняются. По-моему, это надо. мы живем в то время, когда ВИЧ инфекция проблемасы актуаль булган чорда яшибез. Лекция тыңлап, мин үзем өчен күп нәрсә алдым. Мондай чаралар мәктәптән университетка кадәр даими оештырыла. Бу бик мөһим дип уйлыйм. Бүгенгә республикада ВИЧ инфекциялы 20 меңнән артык кеше теркәлгән. Аларның иң зур күпчелеге барлыгы 13 мең кеше ир-атлар, 7 меңе хатын-кызлар. Айгөл Акимова, Ләйсән Ханова, яңалыклар. Чаллыда 16-нчы мәчет төзеләчәк. Ул 1-нче юлда Челнинка елгасы буенда урын алырга тиеш. Казан-Уфа машина юлында дин йортлары бар. Чаллы тирәсендә исә юл өстендә бер мәчет тә юк. Шуны истә тотып, шәһәр төзелеше советы яңа мәчет эскиз проектын хуплады. Киләчәктә Орловка поселогы киңәячәк. 30-40 мең кешегә исәпләнгән район проекты бар инде. Мәчет әлеге зонада төзелә, ул 100гә якын кеше сыйдырышлы, биеклеге 16 метр булыр дип көтелә. Анда тәһарәт бүлмәләре, намаз уку өчен зал булачак. Мәчет заманча хай-тек стилендә проектланган. Бүгенге көндә документлар әзерләү һәм проект буенча эш бара. Шулык юл мәчете һәм мәхәллә мәчете дә булачак дип әйтәләр. Юлдан ерак булмагач, анда инде менә сәфәрдә йөрүчеләр, шоферлар кирип, тәһарәтләнеп, намазларын укып, чыгарлык мөмкинлек булачак. Иң зур максат менә шушы һәм инде аның кырыенда шулай инде
кафесі болар дейбіз, Аллах насip етсе. Мәшет түзу белән береттән Чаллыда керәшеннәр өчендә ширкәү салачаклар. Бүген Мәләкәс ар ягында аңа беренче ташны салдылар. Дин йорты Жданов һәм Гостев урамнары чатында урнашкан. Храмда гыйбадәтләр татар телендә укылачак, ди дин әһелләре. Шәһәрдә бүгенгә 4 меңләп керәшен җәмгыяте вәкиле яши. Газета журналларга язылган өчен приз бирәләр. Мисал өчен, Казанда яшәүчеләрнең берсе шул рәвешле телевизорга ия булды. Тагын 15 татарстанлы цифрлы фотоаппаратны һәм кухня өчен кирәк яракытты. Татмедиа акционерлык җәмгыятендә Татарстанда нәшер ителүче газета журналларга язылучылар арасында призлар уйнаттылар. Я достаю карточку. Алып баручының һәр адымы телекамералар күзәтүе астында. Призлар уйнатуның тулы видеоязмасы Татмедиа сайтында. Дәгъва итүчеләр исемлеге дә, бүләк итүчеләр дә шунда ук. У нас участницы, которые выиграли Альмира Вафина призлар уйнатуга килүчеләрнең бердән-бере. Ул Казан мәктәпләренең берсендә татар теле укыта. Эшеннән сорап киткән һәм юкка түгел. Я подписалась на 3. Отармын дип уйламагандайдым. Татмедианың 3 басмасына язылдым. Менә призлыда булдым. Хәзер Альмира Вафинаның бөтен уе кичке ашка гаиләсенә бу табалар белән ни әзерләү. Аннан тыш тагын 15 Татарстанлы савыт-саба һәм цифрлы фотоаппаратка ия булды. Ә инде суперприз башкалада калды. Телевизор Рәиф Зиннатуллинга биреләчәк. Бүләк итүчеләр барысы да икенче ярты еллыкка Татмедиа басмаларына язылучылар. Без сезне гаҗәпләндерергә теләдек, кызыклы һәм күпкырлы эчтәлек тәкъдим итәбез. Шул ук вакытта безнең абунәчеләр вакыйгалар белән беренчеләрдән булып танышып барырга тиеш. Алга таба да басмаларга язучыларны кызыклы эчтәлек белән сөендерергә тырышачакбыз. Республиканың һәр районында Татарстан басмаларына иң күп суммага язылучы да бүләккә ия булачак. Эсенханова, Инна Данилова, Яңалыклар. Чаллы республика һәм шәһәр көненә әзерләнә. Чаралар инде бу шимбәдә үк Төбәк ара фестиваль белән башланып китәчәк. Ул КамАЗ мәдәният сарае каршында оештырыла, анда ретро автомобильләр катнашуда көтелә. Республика көненең аерылгысыз өлеше ул акварель фестивале. 30 август иртәдә үк шәһәрдәшләрне Азатлык мәйданында чәчәкләрдән ясалган букет картиналар, гаҗәеп уңыш күргәзмәсе, чәчәк ярминкәсе көтә. Быел фестивальнең форматы бераз үзгә. Күләмле композициялар парк һәм скверларда да урын алачак. Ат чыгышларын яратучылар исә ипподромга бара ала. Анда республика һәм шәһәр көне уңаеннан 7 төрдәге ат ярышлары узачак. Кичке сәгать 5-тә бәйрәм мәйданга күчеп дәвам итә. Анда шәһәр һәм республикабызның танылган артистлары чыгыш ясаячак. Бәйрәм салюты кичке сәгать 9-да була. Традиционно мы всегда приглашаем какие-то популярные группы. В этот раз Гадәттәгечә без һәр вакыт популяр булган төркемнәр чакырырга тырышабыз. Бу юлы Чаллыга Самоцвет вокал-инструменталь ансамбле киләчәк. Шәһәрдәшләр беренче составның иң популяр хитларын ишетә алачак. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән саубуллашам, исән-имин булыгыз.